ул көннәр бәгырьләрне үзде инде, үзде гомергә. Бу йөрәкләр ничек түзде икән калмыйнча кара күмергә. Июнь айы, кызлар пишән җыя, пакуслары очсыз кырыйсыз. Уфыкларда офәт балкышлары. Карамагыз кызлар ул якка, күз яшьләре көтә сезне таңда, аерылышулар көтә озакка. Ә бүгенге кич уен монда. Эшләр беткән, пешән җыелган, хуш ис бөркеп торган чүмәләләр кибәннәргә өеп куелган. Уйна тальян, уйна бию киен, талдан нечкә билләр бөгелсен. Кыз кышмаган япь-яшь егетләрнең үзәкләре әйдә өзелсен. Өздерә лә тальян, әй өздерә, ә йөрәкләр шашып ярсына. Озак барды уен, яшь күңелләр вакыт мизгелләрен җыйдылар. Корт имәннәр генә авыр сулап, чал башларын чайкап куйдылар. Иртәгәсен дөнья башка иде. Кара сүрем белән таң атты. Афәт килде җиргә, шомлы җилләр илгә авыр хәбәр таратты. Сугыш. Әйтерсеңлә дөнья сүрелеп калды, каударланып исте җилләр дә. Япь-яшь егетләр китте ут эченә. Кире кайтырлармы илләргә? Тальян гармун түкте моңзарларын, сагышлары үтте үзәккә. Үксеп елады да, тынды тальян, тынды озакка. Шулай килде офәт бу җиргә, онытылмас ул көн гомергә.